Ничек барлыкка килгән? Без әтинең әнисен якында торгач, якын әби дия идек. Әнинең әнисен ерак урамда торгач, ерак әби дия идек. Якын әбием бик яшьли тол калган. Бары 52 яшь кенә булган. Бабаем бакыйлыкка күченгәндә. Мин белә башлаганда 6 баласының икесе башы күзе булмаган иде. Ягъни гаилә кырмаганнар иде. Әле. 5-нче баласының армиягә киткәне һаман хәтеремдә. Чөнки ул минем иң яраткан абыем иде. Армиягә киткәндә күкләргә чиеп, мин кайтканча зур үсеп куегыз. Хромка гармоны бар иде аның. Гармонда өйрәнеп куегыз дигән иде. Уйнарга өйрәнелмәде, батып куйдык сеңелем белән. Сүземнең башы ничек барлыкка килгән иде. Менә шул нәрсә гелберчи иде безне. Киндә әби янына кереп, гармонны таткалап карыйбыз. Ничек тавышы чыгасың дип. Кайра телен кайрып чыгардык моның. Ырышканнары хәтеремдә калмаган, бәлки әзрәк әрләгәннәрдер, онытылган анысы. Әбинең чәй өстәле каршысында стенада күкеле сәгать. Аның астында зур калын пыялага тәсле иттереп ясап куйган 2 күгәрченне картина бар иде. Әле ялык итеп тора. Бик матур, эшне пешерә бит. Аты ничек эшләнелгән? Бер кырыен ваттык без моның. Анысында эләкте безгә, әгәр киселсәгез дип. Абыйның кайтканын көтә тагын бер эш эшләп куйдык. Күкеле сәгатькә бәйләндек. Ничек кычкыра, кая йоклый, кара аты бармы? Барысын да беләсе килә. Иң озак кычкыра торган вакытны сайладык. Янәсе илгәрәбез. Әби өйдә утыра, ничек чыгарырга белмибез. Әби сыер чыгып китте, капкадан дип әйтеп тәлгермәдек, чыгып чапты, күкек кычкыра башлады 12-не. Без дә сикереп менеп өстәлгә күкене тоттык. Күке ишеген ачкан, муйнын сузган килеш катып калды. Карыйбыз, эчендә бер ни юк. Бушлык, тертәбез керми күке. Монысында инде ниндидер начарлык эшләгәнебезне аңлап, әбине бәреп егарлык дәрәҗәсендә чыгып чаптык. Абыйны көтә, әбине аптыратып бетердек. Качан кайта дип сагындык. Абый кайтты, урра киткәндәге кебек күтәреп алды. Зур үскәнсез дип яратты. Абый без гармунны ваттык. Ярый, баш исән булсын, төзәттеребез дип куйды. Безнең тикшеренү эшләре аның белән генә бетмәде әле. Әниләр стенага алып куя торган зур көзгә алдылар. Әй, карыйбыз үзебезне, көзгә чынак ничек кергәнбез. Әниләр ашка киткән вакытны көтеп, көзгенне дә сүтеп карадык. Кире җыеп элеп куя алмадык. Тагын берсе калды әле. Бик матур уенчык алып бирде әти. Район үзәге кибетеннән алып кайтты. Биникул сымак карыйсың, матур төрле төстә чәчәкләр күренә. Әйләндерәсең, икенче төрлесе чыга. Карый торгач, ничек бу шулай? Күренә, нәрсә бар ичендә? Карарга кирәк. Малатук алып сәндерәгә, пич буена искә тактадан ясалган йокы урыны. Менеп ваттык. Шалты-шылты төрле төстәге пыялага ошаган калынрак ватыклар кыйылып төште. Карадык, әйбер каплап яшердек. Берничә көннән әти сорый: "Ник уенчык белән уйнамыйсыз? Тагын тикшереп карадыгызмы?" дип. Бүтән андый хәлләр кабатланмады. Зур үстек бугай, иркә. 21-нче ел.